Татарның милли йөзе булган Камал театры бинасында. Аның да атаклы драматург Галиәсгар Камалның шәхси әйберләре сакланган бүлмәсендә, музейында. Шулай ук Татарның бүгенге көндәге бийек актерларыннан берсе. Бу сүз һич тә арттыру белән әйтелмәгән. Мин моны тагын бүген әңгәмә вакытында дәлилләремен. Әсгар абый Шакиров белән әңгәмә кырга исәп тоттык. Һәм хәзер менә вазгыять турында, элекеге вазгыять турында, бүгенге, хәтта киләчәк вазгыять хакында да сөйләшергә, фикерләребезне уртаклашырга телибез. Камал театры бүгенге көндә чыннан да ул бөтен дөнья татарларына ортак булган зур сәнгатьнең, театр сәнгатенең хан сарае, алтын урдасы. Татар каян гына, дөньяның кайсы гына кыйтгасыннан Казанга килсә дә, кунакка, экскурсиягә иң беренче булып шушы театрга килә. Театр сәнгатенең йөзе булган, Россия күләмендә атаклы, дөнья күләмендә танылган театрыбыз. Әсгар абый, менә сез 61 елдан бирле шушы затлы театрда эшли, үзегез дә күренекле, биек дип икенче мәртәбә кабатлыйм. Һәм бу фикеремне дәлилләйчәгемне әйттем. Эшлисез 61 ел Мәскәүдә Шипкин укуханәсен, театр уку йортын тәмамлап кайткач, 61 ел дигәч, мин үзем дә сискәнеп китәм. Чөнки мин үзем 61 елда әле дөньяга килгәнмен. Дөньяга килгәнмен. Һәм менә мин нинди затлы, нинди улуг кеше белән бүген очрашып, әңгәмә кырам дигән сөенеш минем күңелдә, минем күңелне җылытып, яктыртып тора. Сез Татарстанның, татар иленең Азнакай дигән гүзәл ягыннан, безнең шын милли халкыбыз яшәгән затлы ягыннан, аның да бары 20 йортлыгына Бәләкәй авылында туып үскән малай, әлеге һөнәрне, менә минем уемча, сезне рольләрегезне, үзегезне дә яхшы белгән кеше буларак дөрес сайланган һөнәр дип уйлыйм. Ләкин миңа калса, әгәр дә сез актер булмасагыз, язучы булып китсәгез дә, сез бүгенге көндә шактый талантлы һәм улуг язучыбыз, әдибибез булган булыр идегез. Каләмегез бик шума, каләмегез бик талантлы. Менә сезнең сәхнә журналында бик күп мәкалә, язмаларыгыз басылып килә. Бүгенге сөйләшү алдыннан мин махсус буларга басым ясап әйттем. Мин сораулар биреп, сез җавап биреп, әңгәмә генә кырып утырырга исәп түгел. Үзебезне борчыган сорауларга монда бүген җаваплар эзләп, үзебезне сөендергән вакыйгаларга кайта-кайта басым ясап сөйләшергә дип максат куйдык. Әсгар абый, шуннан да менә сез Нәҗибә ханым белән икегез ялан тәпи авылдан чыгып киткән шәхесләр. Туфанның, Хәсән Туфанның шигыре бар. Ялан тәпи килдек дөньяга, шушы кичендә китәрбез дип. Менә шул вакытларны, шул мизгелләрне хәтта әйдәгез искә төшереп узыйк әле. Хөснияр, сен минем турда шундый матур итеп, зурлап сөйләдең, хәзер инде миңа сөйләргә сүз дә калмады. Рәхмәт минем маклавыңа, зурлауыңа. Нәрсә әйтмәкче булам? Әлбәттә, безнең эштә бу профессиядә шундый әйбер, монда Ходай тарафыннан әйтәләр инде, вазифалаштырып әйтсәң инде, табигать тарафыннан инде бер сәләт бирелергә тиеш. Ансыз безнең эштә
Birebirinde eшләп булмый. Минем белән укыган иптәшләрне санап киткәндә дә, бергә кайткан иптәшләрне санап киткәндә дә, шуны әйтергә тиешмен. Татар театрын бүген Ринаттан, Дунайдан, Равилдан башка, булар минем инде ирләр турында әйтәм. Инде Нәҗибә, Фирдәвес, Гөлсем турында әйтмәскә мөмкин түгел. Алардан башка татар театрын күз алдына китерү мөмкин түгел. Чөнки әйтеп торасыз, менә 60 ел гомер шушында узган дип. Бу бит татар театрының ярты тарихы. Аннан да күбрәк. Кемгә йөргәнсең тамашачы? Ана шушы кешеләрне карарга йөргән. Мин берәй-бер искә төшереп китәсем килә. Ни өчен мин татар театрын шулай зурларга тырыштым һәм аның зур икәнен аңладым. 1957 елны Мәскәүдә татар театрының декадасы булды. Аңынчы мин караганың үзбәкләрне, казакларны, кыргызларны, таҗикларны, төркмәннәрне, азәрбайҗаннарны, украиннарны, грузиннарны. Шуннан мин үзебезнең татар театрын карап, спектакльләрен карарга туры килде. Менә шунда мин күрдем чын талантлы артистларны. Шок каттым. Бердән әлбәттә тамашачы тарафыннан шулай җылы кабул итүе. Чөнки Зәңгәршәл спектакленә инде язганымча, керәбез дип соңгы көнне театрның тәрәзәләрен, ишекләрен ватып бетер яздылар. Ахыры чиктә конный милиция чакырырга туры килде. Менә мондый хәлне мин театр дөньясында күргәнем булмады. Театрга Ленин орденын бирделәр бит. Нәрсә дигән сүз? Гомумән татар халкы аңладымы? Татар театрына Ленин орденын бирүнең нәрсә икән? Әлбәттә юк инде. Бирделәр дип барды. Ләкин бер театрга да безнең дәрәҗәдәге театрларга андый орденны биргәннәр булмады. Менә шунда мин күрдем. Ничек чын талантлы артистлар җыелган булган. Чөнки менә читтән караган балага миңа бит әле нәрсә 17 яшь. Карадым французларны, немецләрне, инглизләрне, испаннарны, итальяннарны. Һәм шуннан карыйм татар театрын. Нәрсә генә аңлатмакчы булам? Сүз дә юк. Безнең халыкны күндергәннәр шуңа. Театр татар халкына кирәкми дип. Дингә ияреп, халык театрның мәгънәсен аңламаган булган. Шушы мәгънәне аңлату ничә еллар буе бара. Урысларга бит император театр төзеп бирә. Аларны укыта, алар зарплата алар, кинә, аларның яшәргә урыны бар. Бу балалар нәрсә? 18-20 яшьлек балалар, шәкертләр мәдрәсәдәге. Менә шулар Ислам дине гафу итегез, ислам динен татарга мәдәният алып килгән дип язабыз. Мәдәният алып килгән сүз дә юк. Ул заман өчен. Ләкин заман үзгәрештә һәм үсештә. Асхар абый, менә сезнең белән күптән булган беренче еллык бер сөйләшүдә сез Зиннур татар театрының аның тарихы бик борынгы дигән фикер әйттегез, димме? Шуннан соң мин кызыксына башладым да, Гумилевтан укыдым, тарихтан укый башладым һәм менә сез моны инде әлбәттә яхшы беләсез, безнең тамашачы, безнең диде, тагын бер кат инансын әле. Шуннан да безнең bir гасыр белән генә татар театрының тарихы тегелләнми, ул рәсми әлбәттә юбилей ансыймы 2006 елда ишкан дибезме? Юк. Аңа кадәр менә безнең хун бабайлар булган бит, Төрки. Аны тарихчылар яздылар, Баһадур хан. Безнең гасырга кадәр 200 еллык хәзерге Төньяк Кытай җирендә алар хун дәүләте төзеп яшәгәннәр. Баһадур хан 2500 ел. Аны Бana kadar moda deyip yazdılar, moda deyip ders aytam mı? Hem Bahadur iken aşıklandı. Hem Bahadur Han özü de Kıtay sarayındağı Han balık deyip ayttıkız biteli mi Pekin şehri? Değil mi? Şul iki il diplomatik münasebetler için kızlar birleşkenler. Bahadur Han'ın birinci hatını bulgan Kıtay kızları. O vakitte Kıtay'da Külege tiyatro bula. Tegi kız kiyevge çıkkanda Bahadur'a şu Külege tiyatrını alıp gele. Sizin sözünüz tağın bir katlı rastlandı tegi vakitte aytılgan değil mi? Şul vakitte bizim burunlu Türkiye Hun babalarımızda Külege tiyatro barlığa gele. Mine niçe gasır ilik? Mine siz
Әле генә әйттегез, французларның һәм башка Авропа халыкларының театрларына караганда, Төрки халыкларының театрларына караганда, татар театрын тамашачы яхшырак, яктырак кабул итте дидегез. Бәлки менә шул ички тарихи рух бере торгандыр бүгенге көндә дә. Сәнгатьтә шундый әйбер бар. Менә 1957 елны декада вакытында татар театрының шешек аткан чагы. Нәрсә дигән сүз? Артистлар үзләренең сәнгати үсешендә бер биеклеккә күтәрелгәннәр, бер дәрәҗәгә. Әлбәттә инде төрки халыкларының театрларын кем тудыргансын? Татар артистлары. Россиянең бүтән төбәгеннән шын талантлы артистлар җыела. Менә шушы талантлы артистлар җыелган вакытта, аларның шәшәк аткан чагына мин туры килдем. Ә ул кабатланмый. Сәнгатьтә шундый әйберләр була, аларны бер кем дә кабатлый алмый. Нинди генә талантлы артист булсын, нинди талантлы режиссер булсын. Чөнки менә аны күз алдына китерегез, менә рәсемнәрне, ниләрне эшләгән монда художниклар 1500 еллар эшләгән художникларның әйберләрен бер кем кабатлый алмый. И сәнгатьтәге спектакльләрнең һәм артистларның биеклеген беренче дә кабатлый алмыйсың. Менә ул сиңа классик үрнәк булып кала. Әлбәттә, яшь артистка син әйткәнчә, аңа менә шундый бер талантлы вакыты кирәк театрның. Чөнки аның бөтен җаны, күңеле шул талантлы вакытны күрә. Һәм шуңа аның бөтен омтылышы тартыла. Менә без шушы талантлы кешеләрне күргәч, артистларны күргәч, аларга якынаю, аларның ниндер бер югарлыгына омтылу теләге бездә ята иде. 61 елны кайттык дисең. Безнең белән кайткан Туфан Миннуллин драматург. Рабит Батулла драматург. Миргалим Харисов, аны беләсең инде. Татарстан газетасы. Ахтам абый Зарипов. Ахтам Зарипов, аннан соң ни Хамза Арсланов, менә Ирка Сакаева, Клара Газизова. Ну бөтенесе алар киттеләр театрдан. Менә бит мәгънә нәрсәдә? Киттеләр һәм алар үзләренең теләкләренә ирештеләр. Нәрсә дигән сүз? Аларга алган вакытта ул кешеләргә шундый аяк күз белән караганнар. Аларның ички талантын сизгәннәр. Кабул итүче комиссия. Шуңа күрә алар Аллага шөкер югалмадылар. Ә бит театрга килеп шитеп аннан китү ул хатынны аерылу, хатын белән аерылу һәм семьяны җимер белән бер. Аннан кеше бик нитеп чыга, юкка чыга. Чөнки теләкләре юкка чыганың. Ә менә бу санаган иптәшләрем, алар кем булдылар? Алардан башка менә татар дөньясын күз алдына китереп буламсың? Әлбәттә юк. Нәрсә белән сүзен аңлыйм. Менә шул безне укыткан укытучылар һәм безне кабул иткән бундагы артистлар, алар безгә бик нык ышанганнар һәм безнең ички дөньяны тирән аңлаган булганнар. Менә 2006 елда сез татар театры Лондонга барасыз һәм Бик Британияның анда театр сәнгате ул вакытта инде һәм аңа кадәр дә бик алда Бик Британияның инглизләрнең театр тәнкыйтьчеләре сезнең уенны күргәч Аскар Шакиров бик актер дип язып чыгалар. Равил Бухараев Лондонга алып барам дигәч, без аптырап киттек инде. Ничек Лондонга барасың? Нәрсә белән барабыз микән? Аңа ошаган булган инде телсез күк спектакль. Менә телсез күк спектаклен алар Лондонга бардык. Нәрсә әйтмәкче булам? Ул спектакль турында шуны гына әйтмәкче булам. Менә ике татар кешесе бит. Ике татар баласы берсе Финляндия өчен сугыша, берсе Советлар Союзы өчен. Ну мин шунда үземә максат итеп куйган идем. Менә ни өчен алар берсен-берсе үтергә тиешләр? Әгәр алар үз дәүләтләрен сөгән өчен, анда мөмкин. Әгәр дә инде финнар сугыш башлаган булсалар, 3 миллионлы халык 200 миллион, 250 миллионны Советлар Союзына сугыш башлый. Шуңа күрә мин инде үземнең иштәге туйгым,
рухи көчем белән менә шушы фаҗиганың нәрсәдә икәнен асылын ачарга тырыштым. Ләкин берәйберне әйтергә кирәк, мактауларын әйтмим. Алар миңа әйттеләр, шундый дип, сезнең театр күптән без мондый мәгълүм театрын күргән юк иде. Әлбәттә, бу минем өчен иң зур бәя. Так и должен работать система Станиславского. Как это вы делаете? Татар театрына шул хәтле хөрмәт белән газетларга язылып чыгу әлбәттә минем өчен бик зур бәя дип салыйм. Монда минем үзем түгел. Чөнки менә ул спектакльләр алар шундый бер. Анда бөтен әйбер оешкан булырга тиеш. Бөтен әйбер бер-бергә атырга тиеш. Менә шул очракта ул әлбәттә тамашачыны тетрәндерә. Менә бу очракта милли теманың килеп чыгуы әлбәттә аларга ярдәм иткәндер дип уйлыйм. Асқар абый, әле менә сез сөйләгәндә фикерләр тагын да кузгалып китеп уйлап утырдым. Шуннан да сезнең моңа кадәр әйткән бар сүзләрегез дә тарих белән, мисаллар белән раслана. Менә без ниһаять мин әйткән, мин бик борчыган һәм шулай ук бәлки сөендергәндер дә дип әйттем. Темада килеп җиттек. Ул тема хакында монда ачып салар алдыннан әйтим әле, бу менә 61-нче елда сез 20 актер кеше кайткансыз. Ну 20-се Камал театрында эшләгән. Без шунда ягады. Әйме? Әйме. Шул вакытта инде Шипкинчылар мәктәбе башлана. Менә сездән соң килгән актерлар өчен име Шипкинчылар мәктәбе башлана. Марсель Сәлимҗанов ул вакытта рәис булып килә име. Марсель Сәлимҗанов мәктәбе Камал театрында име. Бүгенге көндә Фәрит Бикчәнтәев мәктәбе бар. Бу бик әйбәт. Менә шундый күчеш чоры әйбәт, күчеш чоры име. Традицияләрнең һаман туллануы, яңару әйбәре бара. Siz bit әйтәсез, bir язмагызда театр ул милләтнең йөзен билгели дисез, дейме? Шуннан да театр милләтнең йөзен билгеләгәч, аның образларда милләтнең йөзен билгеләүче образларда булырга тиеш. Мисал өчен татар кешесе, татар ир-аты образы, татар хатын-кызы образы. Илгәрәккә китсәк, безнең якын тарихка китсәк, İshaqinin Züleyxa, Tünçurin əsərlərində Meysərə, Sərvər obrazları, hatın qızlar, tatar xatını, mənə nindi yol tatar xatını. Biz bugünkü tamaşaçığa, tatarğa ғана түгел, başqa tamaşaçığa da mənə tatar qızı, tatar xatını nindi bulaq ol deyib көрсәтіп келебіз. Biz onu көрсәтергə тиеш. Mən etdim sizinlə, siz qələm yəsizdə, siz ədibdə, aktör ғана түгел, Бүгінгі татар ираты, татар кішісі образын нишік көз алдына кетіресіз, һәм біз мұны театр білен халықтың өзіндегі болған шәхіслеріне, өзіндегі болған образыны халықтың тамашашының өзіне кері қайтарып бире алабыз мы? Әлбәттә, бұл қатлаулы сұрау. Не үшін? Чөнки һәр заманның, һәр вакытта өзінің әйтегенде милләтенә хас образ була. Хатын-кыз образы. Революцияга хәтле ничек булган ул? Революция вакытында ничек булган? Сугыш вакытында ничек булган? Менә ул хатын-кыз образы. Ул әкрен-генә үсеп бара ул. Миңлекамал белән әле тамамланмый. Миңлекамалда инде сугыш вакытындагы хатын-кыз образы. Иратларны инде без иратларның образы шул символик образга әйләнә инде. Шул ахыры Муса Җәлилгә килеп таша. Нәрсә дигән сүз? Һәр бер вакытта һәр бер халыкка хас образ туа. Но бүгенге көндә татар милләтенә нәрсә, ничек ярдәм итәр? Ничек татарның ире һәм хатыны нәрсәсе белән аерылып торыр? Ну сүздә аны куатланырга туры килә. Бердән үз милләтеңнең бийеклеген аңлау. Шушы милләтнең бийеклеген дәвам итүне үзенә максат итеп куйса хатын-кыз. Әлбәттә, ул минем өчен, bütün милләтләр өчен үрнәк булачак. Ни өчен? Чөнки ул имезгән вакытта ук баласына, балакаем, синең бабаларың,
әтиәниләрең, менә без татар милләте дип яшәдек. Син дә киләчәктә шушы татар милләте итеп яшә. Шушында теләгең тусын дип, әкрен аның җанына үз милләтенең биеклеген сеңдерә торган хатын-кыз образын сәхнәдә тудыру. Ул безнең бурычыбыз. Ә ерләрне инде әйткәнемчә һәр вакыт әйтәм, үз милләтенең өчен җаныңны фида кылырга әзерме? Иң бийек максат безнең ди хөр мәмләкәт, хөр Русия ди Тукай. Ул бит ирекле Русия, демократик Русия булсын дип җан ата. Нәрсә дигән сүз? Безнең ир кешенең бөтен фикере, агышы шушы халыкны юкка чыгармыйча, аны күтәреп алып китү һәм бөтен халык алдында, руслар алдындамы, бүтән халык алдындамы, шушы милләтнең барлыгын исбат итәргә теләген күрсәтү сәхнәдә. Тамашачыны ияртү, тәрбияләү иң бийек максат безнең димме. Бездә әле милли горурлык сәхнәдә әйтелгән юк. Милли аңның үсешенең юлы әйтелгән юк. Милли хәрәкәтнең нәрсә икәнен аңлаткан пьеса булдымы соң? Яки президент, нәрсә ул президент дигән пьеса булдымы соң? Ни өчен кирәк ул безгә дигән пьесалар булдымы? Мин инде теге элекке трагедиялар турында язып та әйтеп тә тормыйм, яздым да, аңлаттым да. Нәрсә дигән сүз? Андый бийек драматурглар каян була бездә? Мин андый бийек драматургларын күрмәдем. Мин хәзер инде бу дөньядан китәм. Менә Нәкый Сәмбәт инде менә. Аның менә әсәрләрендә бик көчле фикерләр бар иде. Ләкин аны үзләштерергә, аны чыгып уйнарлык артист булырга, гади уртак ул артист аны җиңә алмый беренчектә. Катлаулы сорау. Ләкин урынды ни өчен? Чөнки менә тамчы бит тама, ул ташны тишәди. Әгәр дә менә шушы тамчы тамып торса, ташны тишәргә мөмкин. Нинди Муса Кәримне кара, нинди пьеса яза бит. Нинди югарлыкта. Ул безгә үрнәк. Менә шундый югарлыкта бер пьеса бармы? Дөньядагы үрнәкләрне үзләштерергә кирәк безнең драматургларга. Үзләштерергә, үрнәк алырга һәм юлын табып безнең дөньяны ачарга. Минем инде әйтәм бит. Барыбер күңелемдә шушы 60 ел эшләгәндә бер теләк шул. Худайга инде мең рәхмәт. Татар булып калганмын, татар булып үләм. Бу бик зур әйбер минем өчен. Татарның нинди фаҗигале язмыш көткән һәм узганын аңлаган артист. Шуңа күрә мин кулымнан килгән хәтле менә шушы фикерне инде ачарга теләдем. Мин бит уйнаган рольләрендәге автор язганлыгын уйнамыйм. Мин андый әйбергә нитмидем. Миндә ичке ни булмаса, каршылык булмаса, мин эшли алмыйм. Татар теле, туган тел дибез бит, балаларга, аныкларга әйтергә кирәк дибез име? Һәм халыкның кайберләре уйлый, тукта бу туган тел, бу татар теле, бу бит язучыларга гына кирәк. Бу бит шул хакта гел сөйләп торган Әскәр Шакиров кебек актерларга гына кирәк. Бу Гаяскар Камалга теге вакытта кирәк булган. Бу буларның Тукайына бу хакта кирәк булган, эме? Юк. Менә минем әти Балтастасы тимерче 4 сыйныф белемем бар я. Без шәммәсе яшәп утырабыз, эме? Менә мин бүген дә әтине еш искә алам. Еш искә алам. Үземә инде 60-ны тегән ашып киттем, эме? Бар әтине тагында ишрак искә алам. Менә шуны мәсьәлә мин бит инде институттан Мәскәүдә укып кайткан, аның 4 класс белем, эме? Сөйләшеп утырабыз телле темага. Әти әйтеп куя. Мин инде кызым алай түгел булай дим, һәм уйлыйм, братнан, бер көннән, ярты елдан, эме? Әти әйткән фикер дөреслеккә чыга. Аннан соң әйткәнемчә бүген дә менә шул хакта ишрак уйлыйм. Менә мин табиб та түгел, мин медицина фәннәре белгече дә түгел, ләкин безнең нәселдәнлек дигән әйбер, менә әти бабалардан килгән әйбер, ул
90% мекен, менә мисалча, min babalardan келгән, миндә яши, ул сездә яши, име? Бөтен нәрсәне шул, әнә моңа кадәр яшәгән бабаларыбызның каны, аларның геннары хәл итә икән бүгендә. Ничек уйлыйсыз? Шуларның театр сәнгатендә менә чагылдырып, шуны күрсәтеп, тамашачы шуны күргәч, аңына бәрсен, аңына бәргәнчә әле йөрәгенә, күңеленә бәрсен. Менә бүгенге көндә безнең татар театр сәнгате шуны максат итеп куя аламы? Ну, әлбәттә, татарның язмышын ачып бирергә теләге булмаса, театрның былай күңел ачу урыны гына булып калса, дәрәҗәсе нык төшәчәк. Андый потенциал бар бит театрларыбызда. Андый әйберсез театр яши алмый инде. Милли язмышын ачмаган театр, милли трагедияның нәрсәдә ятканын ачмаган театр, ул бүгенге көндә тамашачыны алай җәлеп итә алмый, барыбер. Ләкин әйткәнемчә, шул без әле аңа әзер түгел. Мин шулай дип уйлыйм, әзер түгел. Асқар абай, менә бик матур фикерләр сөйләшсәк сезгә бик зур рәхмәт. Ләкин менә тормыштан төрле күләгәле якларына да кирип чыктык, пышмакларына да кирип чыктык, име? Ләкин мин оптимист. Мин нигә оптимист? Чөнки бүгенге мисаллар менә оптимист булырга итәрә. Моннан шактый еллар элек 20 еллык авылдан ялан тәпи чыгып киткән малай бүгенге көндә халыкның улуг ираты, улуг зур улы актеры, җәмәгать эшлеклесе, шәхси булып үсеп җиткән икән. Бу бик күп нәрсә турында сөйли. Шуңа күрә менә без сәхнә журналының барлык укучылары исеменнән диме. Шәхсән мин үземнең исемнән сезгә озын гомер, саулык, сәламәтлек телим һәм сезгә сезнең алда менә шул укучыларыбыз исеменнән барлык сезне яраткан тамашачылар исеменнән тагын бер кат башымны ям, исәнлек, саулык сезгә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт.